Түбән Яке урта мәктәбе 1988 елда төзелгән, 2000 еллар башында аның түбәсе астына авылның балалар бакчасы коллективы да сыйына. 1960 квадрат метрны биләүче белем учреждениесе быел республика программасы ярдәмендә кабаттан өр яңага әйләнәчәк. Хәзерге вакытта биредә Строй Сити җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте хезмәткәрләре ремонт эшләре алып бара. Чыннан да мәктәпкә ремонт кирәк иде инде, мәктәп искергән иде. Менә бу җылылык буенча дагы инде күп вопрослар китте. Газ күп ягыла, электр күп тотыла дип инде. Билгеле, тәрәзәләр иң тузган әйберләр тәрәзәләр иде. Тәрәзәләрне алганда да, менә күрәсездер, нишләп итмә, күп ялларны уже алып булмый, ачылганда ватылалар. Шуның аркасында мәктәпкә 32 ел, 88-нче елда мәктәп ачылган иде февраль аенда. Менә шуннан соң аның ремонт күргәне булмады. Бары тик менә шушы мәктәп үз кеше белән косметический ремонтлар ясап, шуның белән генә барылды. Республика программасы буенча бинада 8 төр эш башкарылачак. Түбәсен яшел төстәге профмастил белән ябалар, 55 дәнә пластик тәрәзә куела, барлык ишекләрне яңарталар, җылылык линиясе, электр системасы, янгын сигнализациясы урнаштырыла. Фасадны фильс ягы төсендәге профмастил белән төрәләр, атмос кышынычак. Моннан тыш, район бюджеты хисабына эшке эшләр планлаштырыла. Стена, идән һәм түшәмне яңарту. Хәзерге көндә монда 4 бригада эшләй, түбә ябучылар, фасад эшләүчеләр, күрәсез тәрәзә алмаштыралар, электриклар эшләй. Инде шушы көннәрдә иртәгәләргә отопление кертүчеләр дәген килеп эшли башлаячаклар. Алар инде торбаларына снимать иттеләр, алдылар. Шуңа күрә бүгенге көндә эш кызыл, эш тыгыз, өлгергә генә кирәк. Төзүчеләр үз эшләренең остасы. Алар вакыт белән исәпләшмичә эшне сыйфатлы итүне максат итеп куйганнар. Бина танымаслык булып үзгәрәчәк диләр. Хәзер һәр көннәре исәптә һәм эш темпларын һич кенә дә киметергә ярамый. Капиталь ремонт педагог коллектив өчен дә авыр һәм мәшәкатьле эш. Аның каравы яңа уку елын өр-яңа мәктәптә башлаячаклар.